Мурак ауылында ғұмыр кесірісі қадірлі тұрмыш иптәшім әсәйібіз Сиддикова Фәхимә Әхәт қадан көркем юбилейі менен қайнар құтлайбыз. Бүгін хинең яқты байрамың туған күнің. Туған күнің менен құтлап, хиңә тұрмышыңда ныклы сәләмәтлек, уңыштар, бәхет һәм куаныстар гына юлдаш булһын. Балаларыңа терәк булып, һөйенеп яшәргә, хезмәтеңдән ям табып эшләргә ятһын дип теләйбез. Бүгенгеләй гел көсле рухлы, уңган, кешелекле, изге күңелле, ярдәмсыл булып кал. Хинең яныңда һәр вакыт үзеңде хөрмәт итеп торысы якындарың, тугандарың, тогры дусларың булһын. Бүгенге шат, көләс елмаюың хинең йөзеңдән бер вакытта ла китмәһен. Хин булганга дөньябыз ямьле, ямьле, бәхетебез тулы. Хин булмаһаң һөйөклең дип кемгә өндәшер инем, мөхәббәттең бөек көсөн тоймайса яшәр инем. Минең сикһез шатлыгым да, бәхетем дә һин бит ул. Шуға һинең туган көнең иң изге көн бит ул. Изге теләктәрен йырга кушып юллайдар һезнең тормыш иптәшегез Дамир, кызларыгыз Камила һәм Әдилә. Җитеп сөюнең без, җитәкләшеп икәү күтәрелгән. Мин дә сине, син дә мине генә, әле дә ярый күргән, күрә белгән. Күрә белдең рәхмәт күзләреңә, сөя белдең рәхмәт йөрәгеңә. Бердән берем була белгәнеңә, рәхмәт сиңа, рәхмәт сөйгәнеңә. Берәүгә дә түгел, сөюләрем насыйп үземә. Бәхетләрнең асыллары булып, уралгансың күңел түрләремә. Күрә белдең рәхмәт күзләреңә, сөя белдең рәхмәт йөрәгеңә. Бердән берем була белгәнеңә, рәхмәт сиңа, рәхмәт сөйгәнеңә. Янасылар килеп, шөкер итә белеп булганына. Берне түгел, ике яшәсәк тә, җитмәстер дә сөйләп туялырга. Күрә белдең рәхмәт күзләреңә, сөя белдең рәхмәт йөрәгеңә. Бердән бер